Хәерле кич дибез без сезгә һәм безнең кунакларыбызны тәкъдим итәргә ашыгам. Әлеге кунакларны безнең тамашачы бик яхшы белә. Ул да булса җырчы Ләйсән Гибаева һәм безнең телеканалыбызның алыштыргысыз пешекчесе Булат Бәйрамов. Һәм аларның шибәр кызлары Зифа белән Таңсылу. Исәнмесез? Исәнмесез, хәерле көннәр. Хәерле кичләр. Хәерле кичләр. Менә бүген нимә бәйрәмнән тыш, әле бит җәй башланган көн. Җәйгә планнар, ниһаять каникуллар, кызлар инде озак көткәндер. Нинди планнар белән каршы аласыз һәм балаларның ялын ничек оештырырга уйлыйсыз? Ләйсән. Әйдә Ләйсән сөйлә, мин бая күп сөйлим. Бүгеннән каникуллар башланды. Ниһаять инде безнең Таңсылу менә мәктәпне 4нче классны тәмамлады. Зифа садик белән, бакча белән хушлашты. Ул инде безнең 1нче класска әзерләнә хәзер. Каникулда нишләр инде балалар? Ял итәләр, туйганчы йоклыйлар, уйныйлар. Алла бирсә сул кыйналар дип әйтик. Әле Таңсылуның Алла бирсә лагерьдә булырга тиеш. Һәм инде һәм әлбәттә каяда булса барып сәяхәт кылу, ял итү, безнең республика буламы ул, Рәсәй буламы? Әби белән бабай янына барып, булышып, кунак булып кайтырга исәп. Шәбәт кыз. Һәм матур гөлләр, түтәлләр үстерү. Бәрәңге үстерү. Шулай бит кызлар. План. Нишләп юк? Юк, кызлары булат. Үстерергә. Бәрәңгене үзең генә үстерәсең, ахыры кызларның бәрәңге үстерергә Теләкләре юк кебек. Планнарында юк, теләкләрендә юк. Һәм менә кызларыгызга карыйбыз, даими сокланабыз, тамашачылар сез дә субханалла дип карарсыз. Без беләбез сезнең балаларның әле яңа гына гөрләп узган мини-мисс конкурсында катнашып, җиңүчеләр рәтендә булуын һәм шулай ук без беләбез балалы солянкадан аларның бик матур җырлауларын. Ләйсән, Булат, әлеге балаларны сәхнәдә булуы, бу инде аларны сәхнә тормышына әзерләү дигән сүзме, әллә эштә булган иҗат дәртенең тыеп тора алмауның билгесеме? Нәрсәдән килгән бу? Ну, миңа калса шул икенчесе күбрәктер. Без инде байда тыеп килдек, без балаларны алыйк. Артык сәхнәгә бирергә ашкынмадык, башка кешеләр кебек, анда бит талпыналарны балаларын этергә, әйтә тизрәк менә әле тәпи атлый башлагач сәхнәгә чыгарырга, ижек бирә башлагач идә җырлатырга дип андый теләк бездә булмады. Ул үзенә үзе килеп чыкты, алар мультфильмнар карап, ниндидер балалар киноларын карап, андагы җырларны ишетеп җырлап, әлбәттә инде әниләренең җырларын бик яхшы җырлап, башкарып, балалар җырын үзеннән үзе килеп чыгып, иҗат бәреп чыккандыр дип уйлыйбыз. Барыбер анда каядыр ул геннар тик тормаган. Тик геннар ял итмәгән, табигать ял итмәгән. Шуңа да инде безнең кызыбыз ул биюгә дә җыри, ул вокал дәресенә җыри, балалар бакчасында шулай ук Зифада бик актив төрле конкурсларда катнашты. Шуңа күрә әле менә бу бала солянкада килеп чыкты проекты. Һәм инде махсус җырлар яздырып сәхнәгә чыкканнан соң инде бу аларның үзенә ышанычын гомумән арттыру өчен дип уйлыйм мин. Беренчедән, икенчедән инде якты матур хатирә булып калсын, матур фотолар әйткәнчә, матур видеолар, гомумән матур истәлек, матур хатирә балачагында. Һәр балада минем уйлавымча бигрәк кыз бала инде ул принцесса буларак хыяланадыр. Шулай бит матур таҗлар киергә. Һәм инде нишләп мөмкинлек булганда аларның ул менә хыялын чынга ашырмаска. Инде үзләре дә уңышлы чыгыш ясадылар, молодцы. Бу әлләрен башларында күргәнсез таҗлар, аларның хезмәтенең җимеше дип әйтик. Бары үзләрен тырышлыгы, үзләрен тотышлыгы. Молодцы. Әйе, кызларны чын күңелдән без дә котлыйбыз һәм менә шундый сорау бирәс килә, әниләрнең иҗатын яраталар дигән сүзләрдән Булатның нинди җырны әниегез репертуарыннан бик яратып җырлыйсыз? Идә, килеп йөрисең. Провокацион сорау. Так, кайсысы? Бик күп җырларым, кайсы җырына башка килә әниегезнең? Мәйдәле, җырлап кара әле. Җанкаем. Җанкаем, җанашымла, әллә ниләр уйлама, йолдыз күренәмени ул, якты кояш булганда, эй җанкаем. Ай, молодец. Менә кызлар, әниегез чыгыш ясаган концертларга йөрисезме? Яратасыз әниегезнең җырлавын? Кич белән әниегезнең менә сезнең өчен җырлавын сорыйсызмы? Ләйсән, менә көне буе гастрольләрдә йөреп кайтканнан соң, зур турлардан кайтканнан соң, өйгә кайткачында җырлыйсы киләме? Беләсезме, кайчан менә яңа җырлар әзерләгәндә, записка барырга җыенганда, әлбәттә инде өйдә репетициялар ясыйбыз. Һәм шул ук вакытта инде алар бит инде аны ишетеп торалар. Ишетеп, бер көн эчендә дисәң дә инде була, җырны истә калдыралар.
Менә гади хатын-кыз инде ул ашарга пешергәнгә дә җырлый, җырчы ашарга пешергәндә җырлыймы дисәң? Җырлый. Ашарга пешергәндә дә җырлый. Идән Җырлый, юганда да җырлый. Җырлый арып бетәбез дигәнеме? Әйе. Менә Ләйсән синең йөкле чагында төшерелгән клипыймы безнең экраннарда әйләнә. Бүген иртән генә күрдек тә инде һәм шундый сорау туды. Булат чыннан да шул кадәрле җаваплы әтиме? Әллә бу йөкле вакытта гына күзәтеләме? Әллә гомумән клип төшергәндә генә шундыймы? Так әйтеп каралы. Дөресен әйткәндә, бу клипка уйлап чыгарылган образ иде. Ну, менә беренчесе шуны әйтәсе кирәк, икенче яктан инде ул чынлап та кайсы бер яклары белән шушы клиптан алынган моментлар бар. Тормышта. Бит инде әйе, хатын-кызның бала көткәндә бит инде төрле нәрсә ашсыз килә, тәүлекнең нинди сәгатендә, кайсы сәгатендә булуына карамастан теге кеше гадәт тормышта ашамаган ризыклар ашсыз килә, шуңа күрә төнлә дә кибеткә чыгып чапкан вакытлары булды, ләкин бу инде русча әйтмәшләй утрированный. У кадәр үк булмады. Юк, аны хәтле түгел инде. Теге маракуялар эзләп җырмадым инде. Бер дә андый берләр хәтерләмим. Ананаслар анда кыш уртасында Кешегә халыкка кызык булсын өчен, бераз теге көлебрәк карасыннар. күпертелерәк эшләнгән әйбер. Әйе, кабартып күрсәтелгән образ. Метафора. Аблай Булат гаиләдә нинди әти һәм нинди ир? Булат син юк монда. Мин чыгып торыйм әле. Булат Алайса инде артык мактармын дип нинди әти, ул бик шундый сабыр әти, бик балаларны яратучан, йомшак холыклы дип әйтим инде, балаларга бик каты бәрелергә яратмый. Ул әгәр дә Айш сәбәп күтәргән юк инде булмаса, балаларга. һәм инде тагын ул безнең бит инде шундый бәйрәм әти дип әйтәсе килә инде. Ул балаларга бәйрәмнәр ясарга, туган көннәрне үткәргәндә инде ул һәрвакыт балаларның күңелләрен күтәрергә һәрвакыт әзер. Менә хәзер балаларның үзләреннән сорыйк әле, сезнеңгә бүләкләрне кем күбрәк ала? Кайсысы юмартрак, әтиме, әниме? İkisi de var. Икесе дә. Азифа ничек уйлый? Әни Әни белән Зифа кибетләрдә Яхшы кем күбрәк бирә икән. Ул сорау Зифаны Әлбәттә, юк, әлбәттә монда мин күлмәкләр, ибрләр алганда алар әниләр белән күбрәк җырлыйлар. Мин монда тулысынча килешәм, бәлки әни дип әйтүендә дә. Мөмкинлек булса, балаларга бер нәрсә жәл түгел. Бала чаклары матур узган телибез. Гомумән хатын-кыз бит инде кибеткә күбрәк йөрергә. Кибеткә йөрергә яратмыйм, алдан әйтәм, уйламагыз. Кызлар белән инде кибеткә керсәк, анда О. 2 сәгать эшләп. Мин лучше калдырып китәм аларны кибеттә, аларны сыр алгач, яисә килеп алам, яисә шулай гына менә. Мин кибеткә бик ярый яратмыйм. Мин генә түгел, бөтен әтиләр, ирләр шундыйдыр дип уйлыйм. Күпчелек. Ләкин юк, бар кайбер чакта булды. Мин мәсәлән берсендә алып киткәнем, кызларым белән кайдыр без кием сыйларга киткәнек. Миңа ошады, кызык икән. Анда консультантлар җигереп йөриләр, әти янында. Кызлар, монысын бәлки китеп карасын, монысын китеп карасын дип кызык. Әтинең бер нәрсәгә кызганмасын дип. Алар беләләр, әти. Анда бер кашанда акча жәлләмәсен, шуңа күрә китереп тора матур ибрләр. Менә кызлар үзләре киләчәктә кем буласыларын инде уйлыймы? Хыялларда бармы? Җырчы яки телевидение. Җырчы буласыңмы, кызым? Менә син әйтәсең. Olur var. Син кем буласың? Зифаның кем буласы килә? Врач. Табиб буласы килә Зифаның. Син кемнәрне дәваларга телисең? Чөнки табиблар бит әле өлкәннәрне, Рәхмәт. Алайса сезнең гомердә авырыйсыгыз юк, чирлисегез юк. Барысы да яхшы булыр, Алла бирсә. Менә шундый позитив нотада без Булатка бер бәләкәй генә сынау әзерләп куйган идек. Күз алдыңа китер Булат. Ләйсән зур. Заев сөйләшмәгән иде, инде сынау. Сынау мондай. Ләйсән гастрольгә чыгып китте. Так, Берничә көнгә. так, яхшы. Мәктәп белән бакчаны әле беркем дә сызып атмады. Сезнең көн графигыннан Так. Зифаны тиз арада бакчага җыярга кирәк. Кызым, син үзең җыя беләсеңме инде менә расческа, менә резинкалар. Шалт 3 минуттан чәчең җыелган булсын, яме? Әйе. Әйдә. Шулай гына яисә апаң җыеп бирә, булды. Апасы, син беләсең нәрсә эшләргә икәнен? Мин чәй куям. Апасының үзенең дә чәчләре озын. Мин бутерброд ясыйм тиктәгә. Тәртипкә кертәсе бар. Әйдә. Килешеп булсын булсын Булат. Нәрсә эшләргә? Чәчләрне үреп, баланы бакчага озатырга кирәк. Балам гафу ит, яме. Гомердә бер тапкырда үргәнем булмады. Достар, чынлап әйтәм, бәлкем кайбер бардыр шунда әтиләр чәч үрә белә торган.
Мен андайлар рәтендә түгел. Чөнки үреп караган булды берсен, үреп карадым, ләкин үрә алмадым. Шундый Менә килешмәде. Кешене карап торганда ул чынлап та ул бик төгенчек тор, шундый бик җиңел генә кебек. Менә Так. эшләп карыйк инде. Кәйтик рәвештә беләм, эшкә бүләләр. Әйе. Так, хәтта ничек бүләләр. Кызым ваф итәме? Бу уен гына. Так. Кайткач миннән чәчүрегезне сорамагыз дип Так, кой. кызым исә мороженое алырмын, дияме? Так, во. Менә бит җаен тапты. Так, якын бәләгә әле нәрсәгәдер. Ага. Менә булай икәнен беләм инде. Нишәп итми ул? Кысылмый. Чөнки син төбеннән кысып үтте. Төннән шәшә орта бит аннан соң. Менә әтинең Так, баланы уралып кысканып бетмәгән. кына. Йомшаклыгы Җайлап кына. шуннан күренә инде. Йомшаклыгы шуннан күренә. Әлбәттә күп мазатланып үстерәләр бит ул чәчне, ул жуганда. Так, ул кызым менә. Алай булса, бик әйбәт була. Директор куйда. Булат бәй. Ходаем, нинди кичкенә резинкалар, шундый резинкалар бар юк? Соң бит Мин анда күргән. күренеп тормаска тиеш. Шулаймы? Әйе. Әйтәм аны. Резинкалар күргән юк. Алга. Куйсаң. Ва, булды. Булат Бәйрәмовтан мастер-класс чәчү. Ярый бит инде. Молодец. Ну, беренче тапкыр өчен Беренче тапкырга шактый гына Беренче тапкырга ярый. әйбәт күренә, ием. Зифаны җыеп бетердең. Хәзер олы кызны мәктәпкә әзерләргә кирәк. Сез кич белән Ул бит инде ул үзе әзерләнә. Юк. Кинога барган. Кинога бару юк, әгәр дә бөтен нәрсәне әзерләп бетермәсәң. Сез һәм дәресләрне әзерләп, сумканы тутырып куярга өлгермәгәнсез. Бездә шундый мәкаль эш беткәч кенә уйнарга ярый дигән. Димәк, дәрес әзерләмичә. Әзерләмчә бер ресторанда юк, кинода юк, бер кай бару юк. Яисә кунакка барасың икән, анда да, мәсәлән, Китапларны апара кирәк була. әйе, кунакта әзерләргә кирәк, син нәрсә? Фото. Җаваплылык балага ничек бирелә? Ничек син баланы җаваплы иттереп тәрбиялисең, әгәр дә ул Менә бөтен балалар кунакта да уйнап иш йөри. әзерләп утырмаса, безнең кунакта да иш әзерләп утыралар бала. Bütün балалар уйнап йөри, Булат белән Ләйсәннең балалары тырыша математика Соң, шишә. әлбәттә нәрсәгә аласы укытабыз әни. Аның өчен 3 ай бар бит ял итәргә, уйнарга 3 ай бар. Җәй икән, шулай бит, имтан. Эшләр харап икән монда. Дөресме менә? Күрдеңме, дөрес? Син аны йомшак Яны әтиге йомшак утырасың, әти әйме? диеп Ал утырам. син кунакка барып балалар. Безгә кем йомшак булган без бәләкәй чакта? Юк. Әйдә инде. Ярар, нәрсә эшләгез? Кыскасы. Ярар, менә шаяртып сиңа бераз. Рюкзак һәм нәрсәләр кирәк мәктәпкә? Мәктәпкә иң беренче кирәк дневник. Дневник. Дневник кирәк. Иң беренче, әлбәттә, ул дневник көндәлек дип атала ул. Оп. Көндәлеге баланың. Нимнең күрсәт Кайсысы кызматы. көндәлеге? О, нинди матур көндәлек икән сезнең, кара әле. Әллә сиңа көндәлек тикшертергә килмиләрме? Юк. Кызым икеле. Нинди икеле бу? Кит инде баланы кызартма. Шаяртам әлбәттә. Булмаган Бишле генә. Менә мин монда күрәм бишләр генә ачык күрсәт инде безнең Юк. телеэкраннардан да. Дневник беләсеңме, ул шундай бер, аны бөтен Аны кешеләр бары тик әти күрсәтмиләр. белән- Әти белән әти әни белән генә карарга күрсәтә. тиеш. Менә дежурство өчен бишле, молодец кызым. Өйрәткәннәребез бушка булмаган. Иң мөһиме дежурство биш. Иң беренче дневник. Так. Яңа калса дневникны ачып башта расписание карасаң. Шулаймы? Оңайлырак булыр. Так. Билим тагы мин мәктәпкә зыт. Безнең бүген шимбә, иртәгә якшәмбе көнне нәрсәләр укыйсыз икәнсез? Кара кирәк, якшәмбе көнне физкультура, все. Башка берәрсе Әйдә, кирәк. математиканы салып. Математика ярый, булсын математика керә ул әлбәттә. Әйе. Дидактик материаллар бәлки Дидактик материаллар кирәк. Кара, монда торганы математика, әллә сезнең балаларыгыз математика гына укыта торган мәктәптә укыймы? Юк, балаларыбыз күбрәк инглиз теле өйрәнә торган мәктәптә укый. Шуңа күрә Инглиз теле китабы this is a book. салып куярга кирәк. Әйдә, ручкалар. The book and tomorrow. Так. Яхшы, дәфтәр кирәк. Уйлыйсың, телефон һәм тарак кирәк булыр микән мәктәптә? Ничек кирәк булмасын инде, кыз кеше матур булырга тиеш, әмма һәр вакытта да шуңа күрә тарак кирәк. Иң мөһим башта әле кирәк каләм, карандаш. Телефон кирәкме? Телефон балага әлбәттә кирәк. Тамгым мен. Ничек кирәк булмасын. Тутырып куйдыңмы? Так, булды. Тарак Расческа кирәк. Менә балалар инде әзер, ләкин тынычлап гастрольләрдә тамашачыны сөендереп җырлый аласың. Онытканмын, бутерброд. Кирәк түгел, анса бар. Бутербродны кухняга Ну, салып куярбыз. Беләсезме нәрсә тагын? Бераз гына менә 0,5 диләрме? Су. Чиста су булырга тиеш. Бернинди сокта түгел, бары тик су гына. Тәйт кызым. Безнең балалар су эчәләр, чәй эчмиләр. Менә монда конфетлар тагып куйган әтиләре. Ну, конфет бераз гына ярый инде үзендә. Сәле сыйла баларга. Әйе. Су Бишле дигән алган очракта гына.
Сок дигәннән менә балаларның туплануына ничек карыйсыз һәм менә булат телефонны да табып куйды. Һәм гаджетларның балалар тормышында булуына ничек карыйсыз? Telefonlar кирәк дип уйлыйм, чөнки бала мәктәптә чакта инде ул көне буе иртән китә дә кичкә хәтле анда түгәрәкләргә йөри, дәресләрдән соң шалтыратып хәлләрен белешәбез инде шуңа күрә телефон кирәк. Гаджетларга, компьютерга килгәндә инде хәзер бит балалар шундый мәктәптә дә технологиялар белән хәзерге заман технологияларының орта калырга тиеш түгелләр. Ниндидер эшләр, үй эшләре бирелә компьютерда эшләргә, шуңа күрә ансы өчен дә кирәк. Ләкин бу бары тик мәктәп өчен генә инде, мәктәп программасы өчен генә дип уйлыйм. Уеннарга килгәндә компьютер уеннары белән бик мавыкмыйлар безнең балалар. Чөнки Дип уйлыйк инде без. дип уйлыйбыз, чөнки инде бик вакытлары да җитми. Дәрес эшләргә, үй эшләрен карарга кирәк. Шуңа күрә булгалы ял көннәрендә инде бераз ярты сәгать шул бер никадәр Юк, алай теге аларда, Аллага шөкер, аны теге игромания дигән, андый мания юк. Социаль челтәрләр дә кирәк түгел, социаль челтәрләрдә дә алар юк. Һәм кирәк, без сөйләштек, аңлаштык, мин аңлаттым. Аларның инде хәзер бар бит шул теге месседж тиз генә җибәртән сәр WhatsApp дип әйтә. Шул бер булса, шул җитә, ул бит нәрсәне алыштыра, әгәр дә инде мәгълүмат кирәк булса, аларның класс белән барыбер ул классның булырга тиеш группасы шулай бит. Инде яңалык, инде хәбәр бирү. Ансы өчен генә әлбәттә кулланыла. Калган социаль челтәрләр инде үзенең мине әйттек, балик булгач булдырырсың. Үзенеке булыр, үзең хәл итәрсең. Вакыт әйткәч, һәм анда утырырга бит аңа вакыт кирәк. Ул әрәм вакыт дип санала. Без шул дип саныйбыз. Димәк, Таңсылуны Инстаграмда да, ВКонтактеда да Күреп булмый, ул юк. Синең үзеңнең утырасың китмәпсә. Бераз килә булат. Безнең страницадан кирип карасың. Ишетә. Аңлашылды. Азындырмагыз балаларны. Әйдәгез гаиләдән безнең марафонга әйләнеп кайтыйк. Исегезгә төшерәм сезнең кунаклар һәм сезнең хөрмәтле тамашачылар. Бүген бездә гади генә марафон түгел, хәйрия марафоны. Һәм әлеге марафонда сез дә бик теләп катнашсагыз, без бик рәхмәтле булыр идек. Без бүген партнерларыбыздан алган барлык бүләкләр һәм бүген көн дәвамында алынган СМС-клардан килгән акчаны барысын да НАС хәйрия фондына тапшырачакбыз. Бүген инде безнең көн дәвамында матур традиция барлыкка килде. Ул да булса, һәр килгән гаилә белән без 34-34 кыска номерына СМС хәбәр юллыйбыз. Телефон монда? Яңа телефонны Телефон алырга кирәк булачак әйе. Әлбәттә. Так, телефонны алдык. Телефонны алабыз 34-34 номерына. Әйдәгез, хәзер. БФ благотворительный фонд дигән аңлата инде. НАС сүзе белән башлап 34-34 кыска номерына СМС юлларга кирәк. Әлеге СМСта сез үзегезнең күпме акча күчерергә әзер булуыгызны да күрсәтсәгез, без бик рәхмәтле булыр идек. Бездә шундый мәкаль бар, ил текерсә күл була диләр име? Без беребездә әлеге суммадан хәерчеләнмәбез, ләкин без безгә ның ярдәмебезгә мохтаҗ балаларның балачагында иң матур бәлки хатирәне бергәләп бүген әзерләрбез. Күрәм кунаклар, сез дә буш кул белән килмәгәнсез. Хәзер сүзне сезгә бирикме? Безнең балаларга менә Зифа, әйт әле. Бу кем? Бу ойына мин балаларга бирәм. Зур рәхмәт, Зифа. Молодец. Минимис конкурсында шундый безгә бүләк биргәннәр иде. Һәм мин аларны, һәм мин бу бүләкне балаларга бирәм. Бик зур рәхмәт кызлар бүләкләр өчен. Кызганыч түгелмесең? Юкмы? Рәхмәт, әлеге бүләкләр уңна сезгә Ходай меңе белән кайтарыр. Әлбәттә, рәхмәт бик зур кунаклар килгәнегез өчен. Гаиләгез һәрвакыт шулай матур булсын, кызларыгыз белән горурланып яшәргә насыйп булсын сезгә. Һәм әгәр дә сезнең дә бүген әйтер сүзләрегез булса, Ләйсән, рәхим итегез. Рәхмәт бик зур. Менә шушындый зур бәйрәм көне безнең балалар көнендә шулай кунакка чакырганыгыз өчен һәм инде мин барлык балаларга бәхет телисем килә. Саулык телисем килә. Шулай менә тулы гаиләләрдә, матур гаиләләрдә бәхетле булып үсегез. Бүләкләргә каршы җавап бүләк итеп, безнең партнерыбыз Татарстан китап нәшриятыннан сезнең гаиләгезгә шулай ук әлеге матур китапларны тапшырасыбыз килә. Кызлар, сезгә Рәхмәт бик зур. укырга һәм тагын бер укырга бик зур рәхмәт. Китапка булган мәхәббәтегез сезнең гаиләгезнең югалмасын. Студиябызның чираттагы кунакларын көткән арада без әйдәгез балалы солянка проектында Ләйсән Гимаева һәм аның кызларының "Җырлыйм әнием турында" дигән җырын карап үтик.